Татарстан Республикасының халық язучысы, РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре Нурихан Фаттах, Нурихан Садрилмән улы Фаттахов 1928 елның 25 октябрендә Башкортстанның Яңавыл районындагы кечкенә генә татар авылы Күчтавылда колхозчы гаиләсендә туа. Бала чагы шул төбәктәге Яңа Уртавылда уза. 1946 елда Яңавылдагы татар урта мәктәбен тәмамлаганнан соң Нурихан Казан университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегендә укый. Һәм аны тәмамлагач, 1 ел Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшь үсмерләр әдәбияты редакциясендә мөхәррир һәм тагын 1 ел Чистай шәһәрендәге Сталин байрагы газетасы редакциясендә тәрҗемәче булып эшли. 1953 елның майыннан Кабаттан Казанга кайтып, профессиональ язучылык хезмәтенә күчә. 1957 елда аның студентлар тормышына багышланган «Сезнеңчә ничек» романы басылып чыга. Беренче зур әсәрендә үк яшь язучы үзен психологик анализ остасы буларак күрсәтә. 50нче елларның урталарында Совет хөкүмәте карары белән Казакстан далаларында Ширәм җирләрне күтәрү кампаниясе башлангач, Нурихан Фаттах 2 ел рәттән берничә ай буе Павлодар өлкәсендәге Казан совхозында эшли. Татарстаннан килгән эшчеләрнең тормыш һәм хезмәтләрен өйрәнә. Бер үк вакытта җирле халык, тугандаш казак халкының тормыш көнкүреше белән якыннан таныша. Шуларның нәтиҗәсе буларак Бала күңеле далада романы языла. Берничә ел узгач, медицина хезмәткәрләре яшьләр тормышыннан алып иҗат ителгән Мөдир Саҗидә повесте дөнья күрә. Нурихан Фаттах шул елларда ук үзен татар прозасына үзенчәлекле бер төс, аһәң алып килгән идеаль герой концепциясеннән баш тартып, татар прозасында замандаш шәхесен яңача, барлык катлаулылыгы һәм каршылыгы белән күрсәтүче талантлы каләм остасы итеп таныта. 1960 еллардан башлап язучы үзенең иҗади игътибарын тарихи жанрга юнәлтә. Ул бөтен көч дәртен җигеп татар халкының үткәнен өйрәнергә керешә. Археологик экспедицияләргә кушылып, борынгы Болгар шәһәре хәрабәләрен казу эшләренә якыннан катнаша. Гомум төрки һәм татар халкы тарихына кагылышлы гыйльми хезмәтләр, борынгы язма истәлекләр, документлар, шул җөмләдән безнең эрага кадәр Кытай тарихчылары теркәп калдырган беренчел чыганаклар белән таныша. Милли тарихка булган кызыксыну язучының алдагы бөтен иҗатын билгели. Бу узак елларга сузылган изләнү, өйрәнүләренең нәтиҗәсе булып, Идел буе Болгар дәүләтенең уешу дәверенә багышланган Ител суы ака торур романы иҗат ителә. 70нче еллар башында Кылгали трагедиясе язылып, Галиәскәр Камал исемендәге театр сәхнәсендә куела. 1977-85 еллар арасында Нурихан Фаттах сызгыра торган уклар тарихи роман дилогиясын язып тамамлый. 2 китаптан торган, күп планлы, күп персонажлы бу әсәрендә ул укучыны төрки татар халыклары тарихының тагын да борынгырак дәврләренә, безнең эрага кадәр 3-2 йөзләрдәге хуннар арасына алып китә. Борынгы бабаларның яшәү рәвешен, гырыф-гадәтләрен тасвирлаганда автор этнографик детальләр куллана. Мифларга, туй, курбан чалу кебек йолаларга мөрәҗәгать итә. Фольклор материалларыннан, борынгы төрки тел лексикасы элементларыннан файдалана. Геройларның үзара мөнәсәбәтләрен, аларның табигать белән аерылгысыз булуын романтик бояулар белән сурәтли. Сызгыра торган уклар әсәре өчен язучы 1994 елда Татарстан Республикасының Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек була. Әдипнең иҗат эшчәнлегендә тагын бер мөһим юнәлешне төрки халыкларының, шул исәптән татарларның килеп чыгышы, тарихы һәм теле өлкәсендәге фәнни тикшеренүләр тәшкил итә. Ирак гасырлар авазы, Фест дисбәсенең сире хезмәтләре, Шәҗәрә һәм рус телендә язылган Язык богов и фараонов китаплары шул өйрәнүләр нәтиҗәсендә языла.
Нурихан Фаттах балалар әдәбияты, драматургия өлкәсендә дә нәтиҗәле эшли. Оноре Бальзак, Виктор Гюго, Иван Гончаров, Александр Серафимович кебек чит ил һәм рус классикларының әсәрләрен татарчага тәрҗемә итә. Нурихан Фаттах 2004 елның 18 февралендә Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратында җирләнә. 2015 елда Казан шәһәрендәге яңа урамнарның берсенә Нурихан Фаттах исеме бирелә.